көн, хөрмәтле милләттәшләр! Бүген исә без, иҗатка гашыйк татар халкы, Нигә кирәк шигырь, укучысы булмаса дип исемләнгән очрашуга кабат җыелдык. Әлеге очрашу Идел яшьләр журналы һәм Татар китабы йорты белән берлектә икенче тапкыр оештырыла. Махсус партнерлар Татарстан Республиксы Язучылар берлеге. Чара Кыйсаи Йосыф поэмасының 790 еллыгын да искә төшерә. Шул уңайдан сүз Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры артистлары Булат Гатауллин белән Илдар Гатауллинга бирелә. Курайда, Ильяс Фархуллин. Йосыфның төше. Газиз Йосыф тәмам 11 яшәр иде. Ягъкуб сәүче тезләрендә йоклар иде. Йоклаганда бер гаҗәп төш Йосыф күрде. Юралышын атасыннан сорый инде. Туар кояш, тулган ай һәм 11 йолдыз. Барсы миңа төшемдә баш иде төп-төз. Бу төшемне шулай күрдем һичбер шиксез. Йә, әткәем, шуны миңа юра инде. Бу төшемнең чын мәгънәсен ачып бир син. Ахырында ни булачагын әйтеп бир син. Юралышын миңа күркәм итеп бир син. Бу төшемнең аслын изге сана инде. Анда Ягъкуб Йосыфның төшен юрды. Төш мәгънәсен сөенечкә әйтеп бирде. Өмет итәм, Мәүләбездән ярдәм иңде, сиңа олуг мәртәбәләр күренә инде. Өмет шундый. Мәүлә сиңа бирә мөлкәт. Кодрәт белән бүләк итә бик күп нигъмәт. Кардәшләрнең барсы да сиңа кыла хезмәт. Унбере дә сиңа хезмәт кыла инде. Бар галәмгә синең исмең мәшһүр була. Мәгъриб, мәшрикъ олуглары сине белә. Кыямәткә чаклы атың мәңге кала, Хәлил Зәбик дәүләте үк күренә инде. Пәйгамбәрлек, нәбилек син алачаксың, һәм мәмләкәт иясе дә булачаксың, рәхәтлекләр сөенече алачаксың. Бу төшеңдә бөек дәүләт күренә инде. Әй-я, угълым, инан сүзем хаклыгына, бу төшеңдә шаһ-солтанлык күренә сиңа. Бик күп дан һәм мактаулар әйт Илаһыңа. Илаһ сиңа күп яхшылык кылыр инде. Ләкин сиңа әманәт шул, җаным угыл, бу төшеңне берәүгә дә син әйтмә, бел, кешеләрнең көнләүеннән нык саклан гел. Кешеләргә шәйтан дошман булыр инде. Йосыф сәүче кыйссасын бик акыллы укыр. Тыңлаучының күңле эрер, яше агар, Әгъзасыннан языклары чәчелеп чыгар. Рәхим аңа игелеген бирә инде. Укымышлы бу нәзымны сөйләр булса, Һәм гакыллы колак тотып тыңлар булса, Сөйләүче һәм тыңлаучы бер дога кылса, Кабулчы зат аны кабул кылыр инде. Укыганнар, тыңлаганнар дога кылыр, Бу зәгыйфь кол дога көтә, Тәңре белер. Дога белән күп гөнаһлы кичерелер, Ярлыкауга алар лаек булыр инде. Гәүһәрне таш дию белән ул таш булмас, Тикмә кеше гәүһәр кадерен белә алмас. Бу нәземнең кадерен бары ахмак белмәс. Гакыллылар тыңлар, аңлар, белер инде. Ай-һай, моны тикмә кеше төземәде. Зиһене ким кеше моны яза алмады. Бу зәгыйфьнең шушы нәзме аз булмады, робагые үлчәмендә торсын инде. Аты Гали моны төзегән зәгыйфь колның. 24 иҗек итеп тезде юлын. Ярлыка син, йә Рәхим, мин гасый колың. Рәхмәтеңнән өлеш өмет итәм инде. Өмет тота бу гөнаһлы син Мәүләгә, син юмарт, син рәхимле һәм син изгегә. Мәрхәмәт кыл, йә Рәхим, ул кол Галигә, Кайгылы бу күңлемне син шат кыл инде. Йә Ходам, бу кол хаҗәте сиңа мәгълүм, Мин зарлының мөнәҗәте сиңа мәгълүм. Йә Рәхмәтлем, йә Шәфкатьлем, кылма мәхрүм, Ахыр тында миңа иман син бир инде. Ул Мәүләдән ярдәм, Җиңү килгән көндә. Изге Рәҗәб аеның нәкъ утызында. Казан ул, шагыйрьләр шәһәре. Шигырь яңгырый торган шикәр. Сүз шагыйрьнең үзләренә. Рәхмәт. Йөрәкләр гүзәл син туган тел. Син генә үзәкне өзәсең. Өзелеп сагындым мин сине, Җиһанны колачлап гизгәндә, Син генә, син генә, туган тел, Нур булып туласың йөзләргә. Чит телләр елатмый, көлдерми, Гамь дә юк аларда, моң да юк. Син үзең көймени, туган тел, 1000 еллар йотлыгып тыңларлык. Син генә өйрәттең тоярга Яшәүнең үз моңын, үз ямен. Югалма, туган тел, югалсаң, Йомылыр шикелле күзләрем. Ак фәрештә. Тузганаклы болын уртасында бер кыз. Әй, очыра җилгә тузганакны өреп, Күзләренә карый иң-иң якты йолдыз, Ул очырган мамык, ак фәрештә кебек. Тузганаклы болын кичә сары иде, Бүген иртән аны аклык китте күмеп. Әй, очыра җилгә тузганаклар илен, Ак күлмәкле бер кыз, ак фәрештә кебек. Тузганаклы болын, булырбыз бер без дә, Безне күреп гөлләр һаман торыр көлеп. Мәңгелеккә алып китәр безне көз дә, Очар безнең җаннар ак фәрештә кебек. Яшем туктатырлык кодрәт синдә, Һәм елата ала бер сүзең. Мосафирга татлы кизләү суы, Адашканга маяк, бер үзең. Синдә ага җирне тибеп чыккан Меңәр чишмә, вулкан лавасы. Синдә тургай, сандугачлар кие, Диңгезләрнең җиләс һавасы. Тоякларның тупырдавы синдә, Кылычларның горур зеңләве, Дәүләтемнең тез чүктергән чагы, Ватанымның өнсез иңрәве. Тимерченең тире тамган сиңа, Бөеклеге синдә ханнарның, Синдә күпме дога ялваруы. Хак Ходайга, изге җаннарның. Күкрәгемә хәнҗәр кадасалар, Синең белән бәйлим ярамны. Синдә таптым, җаным моңы булып, Каләмемнән тамар караны. Җанны кисәр җилләр искән чакта, Ышыкланам сиңа, кыяма. Синле чакта Без алмазның үзе. Синсез калсак, юка пыяла. Аңлы чактан бәгырь сызлавым син, Синсез калсам, калам йөрәксез. Син югалсаң, кояш шундук сүнәр. Син булмасаң, мин дә кирәксез. Шигыремнән башлыйм икән? Укучымны ни дип юатыйм? Сезгә алар барсы бер төследер. Миңа гына, Вәхинурга тик. Һәммәсе дә җаннан өзелгәннәр җанга барып җитсен өченгә. Язылгандыр кайсы таң атканда, кайсы көндез, кайсы кичемдә, кайсы язылгандыр кара төндә, күздән Йокым качкан чагымда Сыйган аңа борчу, мәшәкатьләр, Шатлыгым да, бетмәс зарым да, Шик-шөбһәләр тулып ята анда, Һәм сораулар мәңге җавапсыз. Канат җилпи анда канатлы сүз, Һәм хыяллар үкси канатсыз. Бөреләнә анда өмет гөлем, Чәчәк ата хисләр, тойгылар, Яфрак яра ярсу Тетрәнүләр, тамыр җәя гамьнәр, кайгылар, Сыя анда җиһан аһәңнәре Һәм тормышның фани чынлыгы, Төн карасы вә көн яктылыгы, Бакый ачы үлем чынлыгы. Бакый ачы үлем тынлыгы. Кайсы шигыремне укыйм сезгә? Үрәм толымнарга, үбәм йолдызларның керфекләрен Еллар аша. Миллионлаган. Хыял арты хыял чынга ашып. Караш, шатлык, кайту, уй, йокы, ыру, угыл. Балта белән дә юынылмый, дәрья суы белән дә юылмый чөнки. Үткәннәрнең капкаларын киереп ачасыңмы, ишекләренә кыюсыз гына кагасыңмы, мөһим түгел. Алар. Артыңнан ябылган күз яшьләре көзгесе аша үзеңне күрерсең. Танырсың, табылырсың. Кайтуың юк. Бар газабы, бар ләззәте белән нәрсә эшләр идек, җуелса? Сулык-сулык типкән йөрәкләрне ярты гасыр тыңлый. Күпме зар, үз-үзенә кайту һәм китүләр, бер-беренә булып интизар. Күләгәләр ага җир өстеннән. Без ятабыз карап кояшка. Йөрәгеңнән синең йөрәгемә челтәр-челтәр нурлар тоташа. Яшә дим дә, дәшәм ул йөрәккә, искә алып сүзен шагыйрьнең. Без яраткан кебек бу дөньяда яратмас беркем дә кадерле. Ирендәге татлы сөт тәмендә газизлеген тоеп кайтам дип. Без югалтсак аны, кем булырбыз? Бер гомергә ул бер Ватан. Мин әйтергә сүзләр югын белгәнгәме тик елмаям һәм сорамыйм җөйләреңне, болар ни дип, болар каян? Һәм баш иям зәһәр кышка. Сине миңа саклап калган. Беренче кат туган сыман җан тутырып сулый алам, елый алам җан сулаган, беренче кат туган төсле. Һәм онытып тора алам, ни хакына соң без көчле? Тәрәзәләр күккә карый, күк тә карый, иелеп. Әйтерсең без лаек әле, ул иелеп бер үбәрлек. Ошатамын сине, дисең. Әй, егеткәй, кызуланма, зинһар, үтенәм. Нәрсә ошатканың төшенгәнсең бик тиз. Арт ягыңа әллә ут кергән? Вәсвәсләнү ыбыр-чыбыр сүзгә көтмә, айны башта махмырдан. Бетте, үтте, мин үзгәрдем, диеп, авызың ачма аннан ахырдан. Ярату ул юктан бар була алмый, бардан кире юкка чыга алмый. Бер яратып янган йөрәкнең дә тагын гашыйк булган, иләсләнгән чагы сирәк. Әмма юк дигәндә ул да дөнья булгач бар да булгалый. Ошатамын дисең. Ә кафеда кем соң ошатмаслык? Нинди комачау? Рәхәт лайласыннан бер чыгуга, бар хасиятең чыгып качачак. Ашкутиең авызыңда, кулда каһвә, әллә инде бурсык сөтеннән. Тартсаң бер тарт папиросны шунда, җан ачытсын өргән төтеннән. Орчык кебек ап-ак кулларыңны йомып, йотып ала эшчән учларым. Ширбәтләүләр түгел, шул куллардан зуррак кул эзләргә дучар булганым, беләсеңме? Ошый шырпысыннан кабынырмын дисең, китсана! Кара күпме матур кызлар йөри. Ә мин кыргый, ачы дәрмана. Мәркәз уртасында бизнес-ланчта Кем дә ошар тулган корсакка. Кайтып килик бер авылга хотяб. Авыл әйтер, кемне ошата, синең күзләр укытучыны түгел, фырт киенгән, сөрмә сылаган ул кыз. Бу язулар Рузалия Шакирова. Казан, шагыйрьләр шәһәре. Шигырь яңгырасын бар.